Солқын һавада автомобиль йөртү өчен күбрәк ягулык тотыла. Әмінә ягулык салу станцияләрендә бензинның сыйфаты тәләпләргә туры киләме? Белгечләр бер ай дәвамында ягулыкның сыйфатын тикшерә. Экспертлар кагыйдәләрне бозу очракларында ачыклады. Ямашев урамындагы ягулык салу станциясе. Традицион ягулыкны тикшерү айлыгындагы чираттагы рейдны экспертларның мобиль төркеме үткәрде. Ягулыкны эш шешәгә тутырып алдылар. Отбирается 2 литра пробы. Вот эти стеклянные... Анализга 2 литр ягулык алына, кара төстәге шешәләргә салына. Бер шешә шунда ук лабораториягә тикшерүгә, икенчесе саклауга җибәрелә, ә берсе арбитраж шешә. Соңгысы ягулык белән тәэмин итүче дәгъва белдерә калса, әйберләтә шаһид буларак саклана. Барлык анализларда бәйсез лабораториягә китерелә. Шешәләрдәге ягулыкка пломба салына. Анда ягулыкның маркасы һәм стандартлар турында мәгълүматны үз эченә алган этикетка бар. Мондый төгәллек дөрес анализ ясарга шартлар тудыра. Галимнәр дә анализ нәтиҗәләрен төрле яклап сынап карыйлар. У бензинов у нас 6 показателей, у дизельного топлива 7. Бензиннарның 6 төрле күрсәткече бар, ә дизель ягулыгының 7 төре. Бензинда металл коррозиясын, тышкы күренешен, концентратлар составын, күкертнең микдарын билгеләргә мөмкин. Айлык 25 октябрьдә башланды. Әлегә белгечләр Казанда һәм якын тирә районнардагы ягулык станцияләрен тикшерә. На сегодняшний день мы отобрали... Бүгенге көндә без барлыгы 392 анализ алдык. Үз лабораториябездә 218-ен тикшердек. Бу 70% шамасы. Лабораториядә 14 очракта ягулыкның сыйфатка тәңгәл килмәүе ачыкланган. Нигездә булар җәйге һәм кышкы дизель ягулыгының кушылган булуы, бензин составының нормативларга туры килмәве. Тикшерү нәтиҗәләренә айлык тәмамлангач йомгак ясала. Сыйфатсыз ягулык салучыларның исемлеге игълан ителәчәк. Фарис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.